Иртәгә 1 сентябрь уку йылы башлана. Был иртәлә укытучыларның оң кулы, якын дусы Башкортстан укытучысы журналы турында әңгәмәләшергә итеп тотабыз. Студиябызда кунакта журналның баш мөхәррире, Рәсәйнең почетлы мәгариф хезмәткәре, Башкортстанның атказанган матбугат хезмәткәре Салават Юлаев ордены кавалеры Салават Кәримовты сәламләйбез. Салават Гайсалов, хәерле ирләр. Хәерле иртә, хамыгыз. Без дә шулай 1 сентябрь якынлашуы менән котлайбыз. Рәхмәт. Ихласын әйткәндәй, әле минең кулымда был август саны, сентябрь һаны әзерләнә, касанрак ул мейстән сыгып бетә. Одакламай, бына укытучылар мәктәпкә килеп, әзрәк эш башлагансы, безнең сентябрь номерлы килеп итәсәк, онда август номерында, сентябрь башында нидәр буласак, яңалыктар ул турында әйтелә. Бында сентябрь номеры уларга турыдан-тура эш өчен өстәл китабы булып барып итәсәк. Әйдәгез тәүдә август санына әзрәк ентекләбрәк тукталайык. Нимә һәмнән кызыклы буласы? Август саны ул безнең август айында, август дигән төшенсә педагогтарның телмәрендә ул һәр вакыт даими рәвештә бара, чөнки август кәңәшмәләре. Был инде укытучы өчен, педагог өчен, тәрбиячеләр өчен, ул мәктәп укытучысы гына түгел, урта һәм югары һөнәри уку йортлары өчен, вузлар өчен дә яңа уку елы башланыр алдыннан бөтә оешмаларда ла, Тәйтәгендә район калаларда һәм әлбәттә республика масштабында август кәңәшмәләре үтә. Бында ел буе яңа уку елына максат куела һәм уны хәтта этаптар буенча бuna нисегәрәк кайһы сиректә, кайһы сорда ниндәй саралар шуны ел буе һөйләшеп, тикшереп һәм һәр районның, һәр каланың тәкъдиме өйрәнелеп, чөнки ел һайын ниндәйдер тематика әйберләр үтә бит инде, даталар, республика өчен киң билдәле даталар, һәм район, кала өчен аерым даталар, гомумән һәм ил өчен, бөтә Рәсәй өчен киң зур даталар, шуларга багышлап махсус рәвештә пландар корыла. Һәм монда әлбәттә җитәкчеләр, республика җитәкчесе, республика башлыгы үзе катнашып, шундай бурыстар, конкрет бурыстар куеп бит инде укытучылар белән янлы аралашып, шундай йыелышлар үткәреп башлап ибәрәбез. Һәм ошо кәеф, ошо димә укытучылар, педагогтар безнең ел буе барырга тиеш эште алып барып, һәм яйгы каникуллар yetkәнсе, имтихандар yetkәнсе ошо кәеф барырга тиеш дигән максат куела бит инде. Һәм монда теге тышкы әйтәйек, эпидемиологик сикләүдәр, менә әлеге бүген тормышта реаль булган шундай күренештәр бар бит инде, әзрәк күңелһез, менә шул маска режимдары, улар турында ла әйтелә инде, чөнки хәзер һәрбер мәктәптә, һәрбер уку йортында медицина хезмәткәрләре, инспекторлар да эшләй, укытучыларга ярдәм итү өчен, укучыларга ярдәм итү өчен. Менә шул әйберләрнең барысын да карап, күзәтеп барырга тиеш. Ләкин ниндәй шарттар булуына карамастан, укыту эше, ул укыту процессы, ул бит инде иҗади процесс. Монда техник мөмкинлекләрне дә күсәйтүләр бара, ләкин төп фигура барыбер укытучы, шуның өчен укытучыга бурычлар нык куела, җаваплылык арта. Менә шу яһәттән әйтелгән сүзләр безнең журнал аша һәрбер укытучыга барып итә инде. Һәм монда без ата-әниләр менән ничек эшләргә, укучылар менән дә ничек эшләргә, дүйем төшенчәләрдә һәм предмет методик кәңәшләрдә әйтелә бит инде. Ел һайын август спецсоветтары төрле тематикага багышлана килә, күбрәк педагогика юнәлешен алып барһалар, быел тәрбиягә аерым басым яһаганыгыз. Был тәрбия укучылар турында һүз барамы, әллә укытучылар турында барамы, әллә тәрбия ягыдрак ахкаймы? Менә ул һезнең һорау сынапта бик кызыклы һәм янлы. Монда шаярту булһа ла дөрес, чөнки үзегез беләсез, соңгы еллар хәтта бер 20-30 ел тәктә мәгарифтә укытырга өйрәтү, гыйлем, белем шулай булды бит инде. Элегрәк үзегез исәпләгез, без укыган замандарда тәрбия дигән сүзләрдә еш ишетелә иде. Менә шул яктан карасаң, әлбәттә тәрбия иң беренче булырга тиеш. Ул тәрбия ул әлбәттә монда сүз бара, мәгариф булгас, киләсәк буында тәрбияләү.
киләсәк буын тәрбияләү. Монда конкрет кешеләр күҙең онда тора, конкрет кеше аша киләсәк буын. Безнең яшәешебезнең киләсәге дип әйтелә бит. Балалар яшь буынды безнең киләсәк дип әйтәбез бит. Әлбәттә, ул теге укытучылар өчен дә кирәктер инде ул, ата-әсәләр өчен дә кирәктер. Чөнки ата-әсәләр белән тыгыз бәйләнештә эшләү быга тиклем ниндәйдер кимәлдә артқы планда булды. Хәзер уны мәгарифтә бит инде ата-әсәләр, мәктәп, укучы бала, укытучы, шул үстаган ул нык барырга тиеш. Чөнки бала киләсәк буынга әзер булырга тиеш кеше, шәхес, ул ата-әсәләрдә лә, җәмгыятьтә лә күреп үсәргә тиеш. Һәм әлбәттә белем, гыйлем юлында ла. Тәрбия ул дүйім тәрбия дип тә карарга кирәк. Чөнки кеше әзер булырга тиеш. Менә бүгенге ситуацияга, иртәгәге ситуациягә ул шәхес булып, һөнәр алгас, урта яки югары уку йортын бетергәс, һөнәри уку йортларын тамамлагас, нисек эшләргә тиеш, кем булырга тиеш, ул теге ошо һөнәрде алам дип кенә түгел, менә Башкортстан өчен, үзенең районы, каласы өчен ниндәйдер файда дип әйтсәң, ул тар карашта була инде. Гомумән кирәкле шәхес булып үзен тәрбияләп үстерергә тиеш бит. Менә шул. Менә әйткәндә, мин Август ханын карап утырам да, монда полилингваль белем бирү заман талабы дигән мәкалә бар. Полилингваль юнәлеш әле безнең Башкортстаныбызда 1 ел тәҗрибәбез бар. Һез нисегрәк баһалайһығыҙ уның әһәмиятлеген? Ул әлбәттә был киләсәк өчен зур эш дип әйтәм. Монда республика җитәкчесе, республика башлыгы Ради Фәрит улы үзенең һәр сыгышында буны хәзер өстенә алып китә бит инде. Бу нимәне аңлата? Бу иң беренче безнең бит инде быга тиклем Россиядә булгас, мәсәлән, рус теле, без Башкортстанда башкорт теле һәм mutlaq сит телде белү бит. Менә үз телде без былай да яхшы белергә тиешбез дигән. Полилингваль булга ул шул күп теллелек. Унда ошо мин әйтеп киткән үз тел mutlaq Башкортстан булгас, башкорт теле һәм әлбәттә рус теле һәм сит телләр. Менә шунда юнәлештә махсус уку йорты. Элек без уны һәрбер мәктәп хайлап алырга мөмкин. Хәзер бу махсус уку йорты. Менә Өфлә ул эшләй башлаган 2 мәктәп, менә удакламай тагы артасак, унда инде җитәкчеләр әйтте, менә бер нисә елда, шул елда 14 мәктәп буласак, Нефтекамала эшләй башлады, менә әле генә республика җитәкчесе Мишкә районында ла буласак дип әйттеләр. Монда ниндәйдер русса, башкортса, яки марий телендә, яки татар телендә, яки ләкин мотлак сит телдә. Безнең Акмаллабыз әйтмешләй, башкортса ла белү кирәк, русса ла белү кирәк, һәм булдырар һәм французса ла белү кирәк дип монда сит телләрне мотлак белергә кирәк. Чөнки киләсәк сит телләр өйрәнү ул киләсәк эше дип әйтергә теләйм. Иртәгә подписка янлана, шула мотлак рәвештә бөтен Башкортстан укытучыларын, Башкортстан укытучы журнал үҙегеҙҙең әсбап итеп алырга, дуслашырга яна бердә саҡырабыҙ. Мотлак рәвештә катнашырга. Мин монда әйтеп китәргә теләйм. Бына яңа уку йылы башлану, без укытучылар өчен хезмәт иткән басма буларак, шул редакция җитәкчесе, журнал җитәкчесе буларак мин әйтәм, бу безнең зур байрамыбыз, белем көне, уку башы. Ләкин тагы өстәп безгә тагы бер байрам дип әйтәйекме, һәм аралашу өчен бер сәбәп дип әйтәйекме, 1 сентябрьдән, менә әле генә әйтеп киттек, бөтә матбугат басмаларына язылу башлана. Мин монда шуңа үзебезнең укучыларыбызды яки укытучыларны, тәрбиячеләребезне генә түгел, ата-әсәләргә лә игътибаррак булырга сакырам. Чөнки балаларыбыз өчен Акбудат, Аманат, Ян шишмә басмаларын мотлак алдырга кирәк. Чөнки ошо басмаларда укып үскән балалар киләсәктә яшьтәр басмаларында укыячак, өлкәннәр өчен дә тәгаенләнгән басмаларга укыячак. Чөнки уку процессы шулай ук тәрбиянең төп компоненты, без шуны онытырга тиеш түгел. Монда менә йыелышларда ла ул турылар нык әйтелде. Уку балаларны укырга өйрәтү, күмәкләп уку, яңгы уку, ул нәмәләрне бер вакытта ла ситкә калдырырга ярамый. Дөрит рәхмәт Салават Гайса, ул минең 2 генә котлавым бар. Бере ул Галия Вахитовага, аның иртәгә кызы 1 класска бара, Галия уңышлар теләбез. Шәүрәгә һәм Салават Гайса ул һезнең янегездә 1 тапкыр мәктәп ишеген аса, ихлас белән тәбрикләйбез, матур укыганда. Асынып та зур рәхмәт. Менә 1 сентябрьгә үзем барганда ла исләйм, менә улдарымды алып барганда ла исләйм. Менә иртәгә 1 өлкән улым, өлкән yeğenim минем бара. Ул бик зур бәхет дип исәпләйм. Шулай итеп, һәр беребезгә кыланып, яңа уку елын башлап җибәргә язган һәм мин монда үзебезнең ана шул турыдан-туры эшләгән бөтә укытучыларны, мәгариф хезмәткәрләрен яңа уку елы белән
Рәхмәт. Құтлайық. Құтлауларга без дә ихлас кушыла, тамашачыларыбызды етеп килгән белем көне менән. Байрам менән, дуслар. Байрам менән.